Җомга көн чыгарышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмнәрен каршылаучыларны зәңгәр экраннар янына якынрак дәшеп калабыз. Сезне ихластан котлыйбыз, саулык, сәламәтлек һәм бәхет белән гомер итегез диеп теләп калабыз. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хатларны бергәләп укыйбыз. Бойлар сабасында яшәүче Раков Наил Револь улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерлебез, кадерле туганыбыз Наил. Тормышның иң ямьле чагы 60 яшь ул аз әле. Алда күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Кадерлебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә тигезлеге, балалар игелеге күреп, оныклар сөеп, һәр туасы көнгә шатланып, бәрәкәтле, мул тормыш кичерүеңне телибез. 60 яшың килеп ишек каккач, мендем димә яшьнең түренә. Күңелеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык белән үтсен һәр көнең, корышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә. Бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк терәк булып, талмый атла гомер үреңә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр бер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Кадерлебез, алдагы гомер елларыңны да сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын диеп телибез. Әрне сагыш белмичә, гел шулай киң күңелле, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле яшәргә Ходай насыйп итсә иде. Ашык йөзле, тәмле телле, акыллы, кешелекле, ихтирамлы һәм бик кадерле син безнең. Шушы күркәм сыйфатларың гомер буе сине озатып барсын. Синдәй улы җанлы, төпле акыллы, ягымлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер торучылар сирәк бит ул. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк, гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Пар канатлы булып, гаилә тигезлегендә, гаилә учагының җылысын суытмыйча, балалар игелеге, оныклар куанышы гына күреп, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын диеп телибез. Иң изге теләкләр белән әниең, абыең Илнур белән Нәзирә, сеңелең Римма белән Максим, тормыш иптәшең Рушания, балаларыбыз, оныкларыбыз дип тәмамланды котлау хаты. Бойлар сабасында гомер итүче Раков Наил Револь улы. 60 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы, мөбарәк булсын. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, туганнар янәшәсендә бәхетле булып гомер итәргә насыйп булсын. Чәчәкнең үсесе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларының көче, шул туганлыкларының көче. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк, шул туганнарың, шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта чәчәкле, күк сирендә
булсы ризык ашлар. Ташлашмабыз ни күрсәк тә, сау булсын гына башлар, шул сау булсын гына башлар. Алмагачта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагачта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагачта чәчәкле, күк сирендә күк чәчәк шул, туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым шул чәчәктәй булсын сезнең киләчәк. Булсын сезнең киләчәк. Тапшырыбызга килгән киләсе котлау хаты Язлы Арташ авылына юллана. Саба районы Язлы Арташ авылында гомер итүче безнең әтиебез Мөхәрләмов Илсур Хадиулла улының туган көне 65 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты илгә итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 65 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп аталарча кайгыртканың, гадиллеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була беләсең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы дәвәти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләребез сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрен бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озак яшә. Әтиебез, изге теләк җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт, әти. Син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың, син һәр вакыт кирәклесең бүгендә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Олы синең биргән киңәшләрең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык, сөенештән генә торсын синең үтәсе гомер юлларың. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәүең. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлчәчәк, улларың Инсаф, Рөстәм, киленнәрең Чулпан, Гөлшат, оныкларың Әдилә, Инзилә, Ислам, Таңсылу, Сылу һәм туганнарың диеп тәмамланды котлау хаты. Хөрмәтле юбилярыбыз, бәйрәмегез котлы булсын. Балалар бәхетендә гел дә шундый сөенечләргә күмелеп, шатланып яшәргә
насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Хәзер зәңгәр экраннар каршына үзенә атылган котлау хатын тыңларга Әлфия Сәйфетдинованы чакырып калабыз. Тимышык авылында туып үскән, бүгенге көндә байлар сабасында гомер итүче Сәйфетдинова Әлфия Наил кызына 50 яшь. Сеңелебез Әлфия Илсур кияү белән тыныч, матур гомер юлы уза. 2 малай үстерделәр. Берсе армиядә хезмәт итеп кайтты, икенчесе бүгенге көндә ватан алдындагы бурычын үти. Без аларга бәхетле гомер еллары телибез. Кадерле сеңелебез, без бер туганнар, бер кочакта үстек, гомер иттек туган якларда. Котлыйбыз без сине юбилеең белән, изге теләк безнең хатларда. Беребезгә борчу килгән чакта, икенчебез эштән ут йота. Шатлык, бәхет ишек каккан чакта, кояш нуры уйный һәр йортта. Кырыс җилләр исеп бер кайчанда, кайырмасын очар канатың. Борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшәңнән бәхет атласын. Кадерле сеңлебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең шиксез күп булсын. Тормыш сынауларына бирешмичә, хәүф-хәтәрсез, бәрәкәтле мул тормышта күңел тынычлыгы белән гомер итәргә насыйп итсен. Улларыгызның игелекләрен күреп,
игелекләрен тоеп, гомер елларын тормыш иптәшең Илсур белән тигезлектә пар канатлы булып яшәп үтегез. Гомер буе сине кадерлебез, сәламәтлек барсын озатып. Башкалар да сиңа карап торса иде шаклар катып. Ходай сине үзе биргән бәхетеннән аермасын. Бу дөньяның мәшәкате канатыңны каермасын. Без дә синең көчлелеккә чын күңелдән хайран калабыз. Тормыш дигән дәрья буйлап, туганнарча бергә барабыз. Киләчәктә дә тормышның һәр мизгелен күркәм гамәлләр белән бизәп яшә. Гомерең озын, бәхетләрең тулы булсын. Гомер елларыңны тынычлыкта, муллыкта, кадерле кеше булып үткәрергә насыйп булсын. Туганнар белән аралашып, туганлык җепләрен өзмичә, һәрбер туган көнгә сөенеп, тормышның һәр мизгеленнән ям табып, гомер кичерергә язсын сиңа. Иң изге теләкләр белән апайың Зәбидә белән җизнәң Галинур. Бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Хөрмәтле юбилярыбыз Әлфия ханым Сәйфетдинова, сезне ихластан котлыйбыз. Якыннарыгыз язган һәр теләк тормышка ашсын, бәхетле булып, сәламәтлектә, тигезлектә гомер итегез. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине илледә диеп. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрең шул, әллә каян күренә. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Жырым бүләген тапшыруына бу хатыбызны без Күкмара районыннан кабул итеп алдык. Хәзер андагы теләкләрне иясенә бергәләп җиткерик әле.
Көкмара районы Уразай авылында яшәүче Вилданов Рәзил Гафур улын гомер бәйрәме белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Кадерле әтиебез, гомер үрләренә менгән сайын кайгы борчу ишек какмасын. Ходай сине барыбыз өчен дә күз карасы кебек сакласын. Үткән елларыңа карамыйча, 100гә кадәр яшә көчеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Рәхмәт, әти, барысы өчендә. Кадерле әтиебез, сиңа сәламәтлек, озын гомер, күңел көрлеге телибез. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән һәм кешеләргә ярдәмчел булуың өчен яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә үз кулларың белән төзегән матур тормышта әнигә нык терәк булып, безгә киңәшче ярдәмче булып, әниебез Ләйсән белән күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә тигезлектә яшәргә язсын. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үреңә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Син булганда без бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Сиңа озын-озак гомер телибез. Әтиебез, туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмей, бергә-бергә яшәргә язсын. Әниебез белән гомер көзләрегезне дә янәшә атлап, тигезлектә кадерлеләребез булып, муллыкта, тынычлыкта яшәп үтегез. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Безгә шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшисең. Алдагы елларда да сау сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язса иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләребез сиңа, әтиебез. Иң изге теләкләр белән әниебез Ләйсән, кызлары Илзинә, Илүзә. Бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Көкмара районы Уразай авылында гомер итүче Рәзил Вилданов. Туган көнегез котлы булсын. Саулык, сәламәтлек, якты, бәхетле киләчәк телибез үзегезгә. Тормыш киені тәләрендә әти әнни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, баламы дейіп яңганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Құшлардай сайрашып үстік, гомер киені тәгізді. Шайпалмады бар шилеклер, бір үк юлдан бір адымнан атлауға икегізді. Мөлдерәмә шилекләре, әлі бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез төшен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен.
Müldüremiş çilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında ni var, enni yanında etti. İyi gezeleklerin şularının, tazdalıkların şularının. Bir seni Huday jellemey. İyi gezeleklerin şularının, tazdalıkların şularının. Bir seni Huday jellemey. Tügülmesinin par çilekleri, tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şopta kibik biz çılıp bulmaz. Müldüremiş çilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında ni var, enni yanında etti. İyi gezeleklerin şularının, tazdalıkların şularının. Bir seni Huday jellemey. İyi gezeleklerin şularının, tazdalıkların şularının. Bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Жырын бүләген тапшыруын шушы урында инде бүгенгә төгәллибез. Без сездән дә килер көннәрдә якыннарыгыз исеменә бик матур иштәлекле җылы котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз!